Hayırlı günler. Менә biz bugün үзебезнең музейыбызда торабыз. Biz bu muzeyni 2014 елда җыя башладык. Кечкенә генә почмак итеп эшли башлаган идек. Бүген көндә инде безнең 500дән артык экспонатларыбыз бар. Һәм инде безнең иң кыйммәтле экспонат бу безнең инде менә паласугы станогы дип атала. Инде менә бу безнең станы. Бу безнең авылның Мәхмүт абый ясаган станы. Моны безгә аны Илгиз абый бирде. Без шушы юнәлеш буенча эшлибез бүген көндә. Грантлар яздык. Шушы юнәлеш буенча һәм инде безнең бүген көндә менә шушы грант буенча, менә шушындый бүген көнгә киләнгән, шушындый җиңелчә генә станокларыбыз кайтты. Алар икәү. Без шушы юнәлеш буенча эшләргә җыенабыз. Безнең инде менә Ак Калфак кызлары һәм Оста коллар берләшмәселәре бергә җыелып инде шушы стандарны җыеп көйләрбез дип торабыз инде. Әтием Резманов Мәхмүт, әнием инде Захра исемле. Әтием гомер буе балта остасы булып эшләде. Үзебезнең авылда бик күп кешеләргә өйләр салды. Менә бу шушы станокта әтинең үз коллары белән эшләгән станогы. Бу станокны мин үзем тәпи йөри башлаганнан бирле беләм. Бик электән ясалган станок. И без менә монда гел шушы палас суга идек. Станок авылга берничә генә булды. Шуңа бөтен авыл халкы палас суга иде безнең, чиратка сала идек. Керек тә кыш көне инде эшләр аз булганда шушы төрле итеп менә шушы йөн чыгарып, асалап, идән паласлары суга торган идек. Әни инде гомер буе бакчада эшләде, бергәләп шулай эшли идек. Ә менә бу музейга килгәндә безнең завклуб булып эшләүче Гөлназыбыз шушы авылда бик матур музей ясады. Без инде үзебез булда алган кадәр үзебезнең ихаталарда булган төрле музейга яраклы әйберләрне шунда алып килә идек. Үземдә паласлар да алып килгән булды, сөлгеләр. Менә бүген дә шулай ук сандыкны актарганда шушындый аш мәҗлесендә алга куя торган сөлгеләрне таптым да шунда алып килергә булдым. Экспонатларга килгәндә безнең инде менә шушындый кулдан эшләнгән шкафларыбыз бар. Безнең бу шкафларны авылда Барый абый ясайдыр инде. Булар бөтенесе кулдан эшләнгән. Монда безгә менә музейга тапшырдылар шушы матур шкафларны. Алар бездә икәү. Тагын бер экземплярыбызны әйтеп китәсе килә. Бу безнең Гәрәев Хәниф абый җыйган шәҗәрә. Монда инде бик күп информация тупланган. Ул аны безгә безнең музейыбызга бүләк итеп бирде шушы шәҗәрәне. Монда ярты авыл җыелган дисәк тә була инде. Эшләр беткәч, һәр ял көннәрендә үзебезнең өйдә нәрсә бар, шушы музейга алып килергә тырышабыз. Менә мин әле бу юлда үзебезнең авылда әле өйдәге сундыктан актарып, үземнең әткәйнең Вәлиев Хәсәнҗанның кигән түбәтәйләрен шушы музейга истәлек итеп алып килдем инде. Музейларыбыз эшләп торсын, әйберләр өстәлеп торсын. Килгән кунаклар инде кем кайтса да шушы клубка күңел тартып тора. Аларны алып килеп шушы музейны күрсәтәсе килә. Үзеннән үзе күңел тартып тора. Һәр чак шушы клубларыбыз, музейларыбыз гөрләп торсын, әйберләр артып торсын. Эшләре кызларыбызның уңып торсын. Экспонатларга килгәндә безгә бөтен экспонатта якын. Монсы гына кирәк түгел дип әйтә торган түгел. Аны бөтенесе авыл халкы чын күңелдән алып килделәр. Авыл халкы аларны кирип карыйлар, үткәндә дә, сүткәндә дә кирип карыйга әле дип шул хәтле менә кирәксенеп керәләр бу музейга инде. Менә һәрбер әйбер юылган, аның кайберсе инде шкафтан килгән әйбер булса, кайберләр инде аның теге ташларга дип куйган әйберләрне дә алып киләләр, я шалтыраталар. Менә шундый әйбер бар, сезгә кирәкмәме дип без инде барабыз, алабыз, аларны чистартабыз, ябыз һәм инде менә шулай иттереп тезеп куябыз инде шушы музейга.